Assalamu alaikum muhtaram millәттәшләр. Сез Татарстан яңа гасыр каналын карыйсыз. Эфирда татарлар тапшыруы. Студиябызда кунакта Габдулла Тукайның Казандагы әдәби музее мөдире, филология фәннәре кандидаты Гүзәл Тухфәтова. Габдулла Тукайның Казандагы әдәби музее Татарстан Республикасы Милли музееның филиалы. Тукай урамында урнашкан. Бөек шагыйрьнең 100 еллыгы уңаеннан 1986 елның 11 июнендә ачылган. Бинасы Казандагы Иске Татар бистәсендә урнашкан Шамил йорты архитектура һәйкәле булып тора. Бу йортны беренче гильдия сәүдәгәре Ибрахим Аппаков салдырган. Кызы рус армиясының отставкадагы генерал-майоры Мөхәммәд Шафи Шамилгә кияүгә чыккан вакытта йортны бирнә итеп тапшыралар. Архитекторлары Амлонг һәм Руш. Гомуми мәйданы 719 квадрат метр, иркен экспозиция заллары һәм 2 күргәзмә залы, шулай ук лекция залы бар. Иң кадерле яткәрләр шагыйрьнең шәхси әйберләре. Гүзәл ханым, хәерле көн исәмсез. Исәнмесез. Инде Тукайның Казандагы әдәби музейын ничә ел җитәклисез? Шактый булды бугай. Габдулла Тукай әдәби музеена фәнни хезмәткәр буларга килдем. Ул 2011 ел иде. Һәм 2013 елның нәкъ менә май аеннан Габдулла Тукай әдәби музее мөдире вазифасында эшлим. Алайса бу әле үзенә күрә юбилейда икән. Юбилей ел, нәкъ юбилей вакытлары. Чакыруыбыз шараклы булмаган, шөкер. Быелгы зур чаралар турында да әйтеп узыйк әле. Габдулла, быел бит инде безнең бик зур бәйрәмнәребез, ул Габдулла Тукайның тууына 135 ел, һәм безнең музейебезнең оешуына 35 ел тулды. Менә шул уңайдан инде Габдулла Тукай әдәби музеенда төрле чаралар уза. Һәм әйтергә кирәк, музей дөньясы ул айрым үзенчәлекле бер дөнья, һәм анда чараларның да төрле форматлары кулланыла. Ул әлбәттә безнең тамашачыларыбызның яшь үзенчәлекләрен истәтеп та, кайсы яклардан килүләрен, нинди һөнәр ияләре булуларын истәтеп та, менә шул төрле тамашачылар өчен әзерләнә. Без инде менә Тукайның фәнни өйрәнеше ягыннан, мәсәлән, Тукай укулары оештырдык. Бу бик үзенчәлекле форматта узды. Безнең күп тамашачыларыбыз, безнең хезмәттәшләребез, галимнәр, музей хезмәткәрләре безнең музейга да килделәр һәм шул ук вакытта чит илләрдә, чит өлкәдә яшәүчеләр безгә интернет платформалар аша ташып, Тукай турында нинди яңа мәгълүматлар бар, нинди фәнни ачышлар бар, һәм гомумән әдәби музейлар бүгенге көндә безнең дөньяда нинди урынны тоталар. Менә шул турыда безнең сөйләшүләр оештырылды. Һәм әлбәттә инде анда очрашулар интернет аша, мәсәлән, әле күптән түгел генә Гаспралы музее белән бәйләнешкә кертек. Ул Крымда урнашкан Исмаил Гаспринский музее. Музейның быел шулай ук юбилее, музейга 100 ел тула, һәм Исмаил Гаспринскийның да инде туган елы, ул 170 еллыгын бәйрәм итә. Менә шул уңайдан инде ике бөек шәхсебезнең ике юбилей датасын берләштереп, музей ара шундый хезмәттәшлек күпере оештырдык. Бу уңайдан инде без Гаспралы турында сөйләштек. Әлбәттә, аларның татар әдәбиятына, төрки дөньяга керткән хезмәтләре турында, аларның эшчәнлекләре турында сөйләштек. Һәм аларны музейларда ничек өйрәнеп була, тамашачыларга ничек җиткереп була. Менә безнең ул төп темабыз иде. Гомумән музейда biz бит инде экспонат теле белән сөйләшәбез. Безнең төп ядкәрләребез ул экспонатлар. Без экспонатларны туплыйбыз, саклыйбыз, өйрәнәбез һәм тамашачыга җиткерәбез. Менә шул 4 этапның һәрберсенең үзенең аерым тармаклары бар, аерым ысуллары бар, аерым чаралары бар. Өйрәнү ягыннан килгәндә инде, мәсәлән, без Габдулла Тукайның шәхси ядкәрләре, аның белән аралашкан күренекле шәхесләрнең 20нче гасыр башында үзләре дә зур эз калдырган бөек шәхесләребезне, ул инде Фатих Әмирхан, Сәгыйть Сүнчәләй, Шәрәфләр һәм бик күпләр инде. Менә аларның шәхси әйберләре хакында өйрәнеп, тамашачыларыбызга җиткерәбез. Менә шул уңайдан инде, мәсәлән, Габдулла Тукайның мәҗмугай әсәрен безгә бик минем шул шатлыгым инде зур гарәп теленнән беренче тапкыр кириллицага күчереп, нәшриятка тапшыру, аны бастырырга әзерләү булды. Чөнки бу китап 1914 елда басыла, анасы 18 елда, ул да гарәп графикасында, 1933 елда бигаз гына үзгәрешләр белән Токиода басылып чыга. Ләкин менә бүгенге көнгә кадәр ул әле кириллицада басылганы булмый аның. Без инде менә узган елда бу уңайдан инде әйтергә кирәк, менә шу пандемия чорында файдаландык, уңышлы файдаландык дип әйтергә кирәк. Без аны өйрәнеп, тамашачыларыбызга менә шул аерым китап форматында тәкъдим итәчәкбез. Чөнки бу бик матур,
бик үзенчәлекле, бик Тукай тормышын өйрәнер өчен әһәмиятле китап. Биредә Тукай әсәрләре генә түгел, аларны бит Габдулла Тукай үзе туплап калдырган. Кләшкин шифаханәсендә ятканда ук. Биредә беренче фәнни мәгълүмат урнаштырылган Җамал Вәлинеке. Тукайның беренче кулъязмалары биредә басылып чыккан. Шулай ук биредә нәшрият үзе фотограф яллап 1913-14 елларда Тукай урыннарын фотога төшергән һәм ул фотолар беренче тапкыр нәкъ менә шушы китапта нәшр ителгән булалар. Кыям Зөлфәкәрнең фотолары. Кыям Зөлфәкәров фотолары. Һәм әлбәттә иллюстрацияләр. Ул иллюстрацияләрнең һәрберсенең үзенең тарихы бар. Аларны өйрәнеп без инде вакытлы матбугатта да бирә бардык. Менә аларның кайсы бирләренә рәссамнары ачыкланды. Кайсы берсе кызганычка каршы бүгенге көнгә кадәр әле өйрәнелеп бетмәгән. Менә шундый 20нче гасыр башында язган реклама текстларында һәр өйдә бер нөсхә булырга тиешле китап ул. Güzel менә заманалар алга бара һәм музейлар хәзер бик нык үзгәрде, яңарды. Менә без белгән вакыттагы, без балачактагы музейлар белән бүгенгесен янәшәдә куярлык түгел, чөнки техника, фән үзенең сүзләрен әйтә. Менә техник тәэмин ителеш ягыннан да сездә инде интерактивлар, төрле такталар, төрле үзе сөйли торган экспонатлар, әсбаплар бар әйме. Әле апушта бар бит әле робот. Аның хәлләре ничек эшли менә бу әйберләр. Безнең Татарстандагы бердән-бер робот экскурсоводыбыздан, дөньядагы бердән-бер татар телендә сөйләүче робот экскурсоводтан бар тамашачыларга сәлам җиткерим әле. Ул экскурсияга сезне көтеп кала, хөрмәтле тамашачылар. Габдулла Тукай әдәби музее шуннан да заманча технологияларга бик бай. Бу инде безнең 2018 елда бинада уздырылган төзекләндерү эшләреннән соң һәм яңа экспозиция төзелгәннән соң оештырылды. Бу уңайдан инде үзебезнең дәүләтебез җитәкчеләренә Рустам Нургалиевич Минхановка да рәхмәт әйтәсем килә. Ул менә төзелеш эшләрен үзе карап, барлык музейның яңа экспозициясе төзелгәннән соң да үзе беренче бәяне биреп, безнең тамашачыларыбызга менә шундый җиткерергә мөмкинлек тудырды. Шуннан да музейга килгәчтен безнең тамашачылар роботтан экскурсия гына тыңлап калмыйча, Тукайның тормышы, иҗаты белән бәйле бик күп мәгълүматларны, тирәнрәк мәгълүматларны электрон экспозицияләрдән дә алалар. Мәсәлән, шәҗәрәсен карарга мөмкин. Тукайның китаплары, барлык әсәрләре урнаштырылган татар һәм рус телендәге электрон таблоны файдаланырга мөмкин. Шулай ук Тукайның без инде вакыт шкаласы дип әйтәбез. Мәсәлән, 1886 елдан 1913 елга кадәрге вакытлар күрсәтелгән һәм шу елларда менә вакытны сайлыйбыз да Тукайның тормышында һәм иҗатында нинди вакыйгалар булган, шулар хакында мәгълүмат алырга мөмкин. Шулай ук инде Нәни балалар өчен төсле рәсемнәр белән бизәлгән иллюстрацияләр дә бар әсәрләргә. Замандашлары белән бәйле безнең электрон форматлар алар аеруча кызыклы. Мәсәлән, без инде тылсымлы көзге дип атыйбыз. Көзгедән Тукайның аралашкан шәхесләре, бик күренекле шәхесләре безнең сурәтләре пәйда була. Алар хакында инде тулырак белергә теләсәк, Мәсәлән, аларның тормыш юлларын, аларның иҗатларын, Тукай белән ничек танышкан, фотога төшкәнме, сәяхәт иткәнме, хатлар алышканмы, менә шулар турындагы мәгълүматлар шулай ук инде безнең электрон экспозицияләрдә тәкъдим ителә. Һәм тагын берсе, мәсәлән, безнең бер электрон экспозициядә Тукайның поэмалары күрсәтелгән татар, рус һәм инглиз телендә, һәм анда яшь рәссамнар ясаган иллюстрацияләр белән бизәлгән. Ул иллюстрациялар жанлы. Мәсәлән, минем үземә Карахмәтнең Тукайның Печән базары яхуд Яңа Кисек баш әсәрендә инде трамвайда Кабан көленә бару күренеше бик ошый. Шайкалып кына трамвай бара һәм аны рәсемгә карап безнең тамашачылар үзләре дә трамвайда атмосферасына керәләр инде. Хис итә алалар. Һәм балалар инде аны үзләре рәсемдә ясап та карый алалар. Мушыннан да әлбәттә бик кызыклы чаралар. Һәм без аны музей дәресләре, музей бәйрәмнәре оештырганда бик актив кулланабыз. Мәсәлән, хәзер җәй көннәрендә инде июнь аенда безнең мәктәпләрдәге балалар лагерьлары өчен төрле программалар тәкъдим ителә. Алар арасында Мияубикә белән Шүрәле образлар катнашында музей бәйрәмнәре дә бар. Шулай ук инде төрле квестлар да бар. Мәсәлән, Шамил Ерте серләрен аш дигән, Пушкин Лермонтов Тукай 3 йылдыз дигән шундый яңа программалар. Алар да безнең нәни дусларыбызга инде бик әлбәттә күңелләренә хуш киләчәк. Рәсемнәр турында сөйләгәндә, менә хәзерге вакытта бер кызыклы күргәзмә эшли. Оның исеме русчасы Тукай модны дип атадык, татарча инде Габдулла Тукай яшьләр карашы дип атала. Әлеге күргәзмә безнең 15 апрельдә ачылып китте. Тукайны искә алу көнендә анда 35 яшькә кадәрге рәссамнарның, менә бүгенге рәссамнарның
Тукай тормышына, иҗатына багышланган эшләре тәкъдим ителгән. Каллиграфия жанрында безнең әлбәттә читтә калмаган яшь рәссамнар аңа бик күп мөрәҗәгать итәләр. Һәм әлбәттә Тукай иҗаты белән бәйле рәвештә дә шулай ук инде Тукай гына дип калдырмадык, мәсәлән, Дәртмәнд иҗатына багышланган эшләр дә бар. Һәм шулай ук инде бүгенге карашта нәкъ менә яшьләр техникасында, заманча техникаларда, заманча караш булган эшләрендә күрергә мөмкин. Мәсәлән, велосипедта түгел, мотоциклда барган шүрәлеләр, бүгенге киемнәр кигән менә шундый әллә инде субъектив карашлы фикерләр дә менә аларны да күрергә мөмкин. Шунында Тукай үзе бит һәр вакытта да ул алга омтылган. Ләкин аның һәрбер әсәренә карасак та, дөньяга карашына карасак та, ул үзенә нигез итеп татар халкының бай традициясын ала. Һәм шуны яңа карашлар, яңа юллар белән үстерергә омтыла. Менә Тукайның иң төп әһәмияте минемчә шулайдыр. Ул тәнкыйтьләгәндә дә яратып кына тәнкыйтьли бит. Аның һәрбер әсәрендә шул. Тәнкыйть кирәкле шәйдер дип әйтеп куйды. Шуннан да менә гүзәл сез сөйләгәннәрдән тыңлап тордым да, безгә караганда хәзерге яшьләр нык бәхетле. Чөнки алар менә шушы интерактив заманча әйберләрне күреп, Тукай атмосферасына ничектер җиңелрәк керә ала. Әле без дә менә шушы 80нче елларда үскән балалар Тукайның әнә шул сез әйткән Кыям Зөлфәкәр төшергән фотосурәтләр белән эшләнгән аклы-каралы берничә альбом бар иде. Хәтта шушыннан да без әле Тукай рухын сеңдерә алганбыз. Әле мин шуңа куанып утырам. Ә менә яшьләр инде тагын да бәхетлерәк, нинди квестлар, нинди уеннар үткәрелә. Инде бит йорт булгач, хуҗалык булгач барыбер ниндидер проблемалар булмый калмый торгандыр. Менә Тукай музееның нинди мәсьәләләре бар бүгенге көндә? Хәл итәсе мәсьәләләр. Безнең инде нигездә бина белән бәйле проблемалар алай юк дип әйтәсем килә, чөнки әйткәнчә күптән түгел генә ремонт узды, төзекләндерү эшләре уздырылды, яңа музеификация әзерләнде. Ләкин ул бит планнар бар киләчәккә. Менә шул планнарны тормышка ашырырга теләгәндә инде аерым бер проблемалар да калкып чыга. Мәсәлән, минем инде хыялым аерым бер Тукай иҗатын тормышын өйрәнә торган фәнни үзәк булдыру. Менә аны музей каршында оештыру бик уңышлы булыр иде. Ләкин шул яктан караганда музейның бинасы барыбер кичкенә. Чөнки анда без экспозициядә тәкъдим итәбез тамашачыларыбызга, анда безнең кыйммәтле ядкәрләребез урнашкан, Тукайның тормышы һәм иҗатына багышланган бик күп сәнгать эшләре бар. Аларны да күбрәк тамашачыларга җиткерергә теләр идек. Мәсәлән, шул фәнни үзәк булса, аны урнаштырыр өчен аерым тагын мәйданнар кирәк. Булар бер-берсенә бәйләнеп, әлбәттә инде бу татар әдәбияты, мәдәниятның үсешен дә күрсәтә, аның өйрәнелешен дә күрсәтә, фәнни ягында тәэмин итә. Менә шундый бер аерым, хәтта бер квартал рәвешендә тәкъдим ителсә дә, ул бик уңышлы булыр дигән мин шундый теләктә торам инде. Фәнни яклардан килгәндә, менә бүгенге көндә инде без Тукайның белән бәйле экспонатларны туплап, тамашачыларга күрсәтәбез бит, һәм аларны өйрәнү эше бара. Мәсәлән, миңа үземә ошаган экспонатлардан инде бу яңа ачылган, яңа өйрәнелгән экспонатлардан Тукай белән бәйле дәфтәр. Тукай белән бәйле дип әйтсәм, ул дөрестә булмас инде. Ул дәфтәр 1911 елда чыккан. Беренче карашка гадәти мәктәп һәм мәдрәсә укучылары өчен гадәти дәфтәр. Ләкин Тукайга 25 яшь ул вакытта һәм аның тышлыгында, дәфтәрнең тышлыгында Тукайның портреты бирелгән һәм эш шигыре күрсәтелгән. Һәм эш шигырен укып караганнан соң, әле аерым тагын менә без язучының иҗат лабораториясе дип әйтәбез бит, аерым бер үзгәреше дә бар, аерым бер сүзләренә үзгәрешләр кертеп, ул шигырьне әле тагын да камилләштергән. Менә шундый бер кызыклы дәфтәр тәкъдим ителә. Артында инде дәфтәрнең арткы ягында анда мектарлар, үлчәү берәмлекләренә менә бүгенге кебек тапкырлау таблицасы булган кебек, анда да үзенең шул мектарларны, үлчәү берәмлекләрен күрсәтелгән, тәэмин ителгән. Һәм икенче кыйммәтле ядкәрләрдән тагын берсе инде ул Әлислар газетасының 1907-8 еллардагы тупланмасы. Әлислар газетасы турында сөйләгәндә, әлбәттә, биредә Тукайның бик күп әсәрләре беренче тапкыр басылган газета диярәк буларга әйтергә кирәк. Һәм менә бик күп еллар читтә калган тагын бер мәгълүмат, анда бик бай реклама текстлары бар. Һәм шул исәптә инде Габдулла Тукайның беренче китаплары басылу турында рекламаларда. Менә ул чордагы китап сату күренеше, менә шул рекламаларны гына өйрәнсәк тә, бик күп бүгенге көндә сакланырлык дәрәҗәдә. Менә мин сезгә алданрак әйтеп киттем бит, һәр өйдә бер нускha булырга тиешле китап дип. Һәм менә шундый сүзләр белән инде бик күп бай текстлар әзерләнгән. Һәм китаплар чыкканда, менә шундый мөһимрәк китаплар чыкканда, аны даими рәвештә халык белән бергә аралашып алып барганнар. Мәсәлән, шундый китап
әзерләнә. Тукай мәҗмугасы турында мин мәсәлән бу шартта әйтәм инде. Кемдән инде мәгълүматлар бар Тукай турында, шул адрес буенча безгә җибәрүегезне сорыйбыз. Шундай мәгълүматлар, шундай юллар белән алар туплап килгәннәр 20 гасыр башында. Һәм тагын берсе, китап басылып чыкканнан соң аны кешенең сатып алу мөмкинлегенә карап, төрле бәя белән, төрле кәгазьнең сыйфатына карап инде чыгарганнар. Мәсәлән, шул бер үк мәҗмуга 400 нчә биттән торган, аның булган 10 сумлыгы да, ул инде бәхет ташлар белән бизәлгән. Кыйммәтле затлы кәгазьдә булган, һәм шулай 2 сум 10 тиңгәдә алырга мөмкин булган. Ул менә шундый 4 төрле вариантта тәкъдим ителгән тамашачыларга. Чөнки без беләбез, һәркемнең дә инде акчасы булмый, ләкин һәр өйдә Тукай китабы булырга тиеш. Ничек кенә булса да Тукай әсәрләре халыкка барып җитәргә тиеш. Һәм менә шул максатны эшләгәннәр. Әлбәттә инде шәхси әйберләр алар бигрәк тә безнең инде иң кадерле ядкарларның берсе булып тора. Менә шул ядкарлардан инде 2018 елда без беренче тапкыр үзебезнең тамашачыларыбызга Габдулла Тукайның сөлгесен тәкъдим иттек. Уйлап карагыз, 100 елдан соң Тукайның сөлгесе тамашачыларга күренә. Килеп керә. Ул шулай ук инде бик кызыклы. Менә аларга карагаштым. Ничектер Тукайның кул җылысын тоясын кебек тоела. Һәм менә безнең әле шундый конкурс оештырылды балалар белән. Без алдагы елларда да аны кабатларбыз, Алла бирсә. Анда инде балалар Тукайның ядкарлары турында, шәхси әйберләре турында үзләре яңа әсәр иҗат иттеләр. Ул я поэзия, я проза жанрында булырга тиеш иде. Һәм менә шул әсәрләрне укыгаштан балаларның ничек Тукай иҗатына мөнәсәбәтен күрәсең. Мәсәлән, Тукай Түбәтәем беренче урын алды инде безнең поэзия жанрында. Алар милләт белән бергә бәйләп карыйлар. Түбәтәем кигән халыкка Михаил сүзләрен дә хәтерләмим. Анда шундый тирән мәгънә, аларны укыгашты менә кайсы вакытта аптырап сыкланасың һәм шатлыгыннан хәтта елыйсы да килә. Чөнки мәгънә шундый тирән салынган. Тукай Түбәтәендә халык язмышы, менә аның төп символы. Шулай ук инде анда мәсәлән кәрҗиннәр дә жанлана, сөйләшә, шундый төрле форматта инде балалар үзләре сурәтләп безгә конкурска эшләрен җибәрделәр. Гүзәл, менә нәрсә дип әйтим инде, журналистика таләпләренчә, хәзерге заман таләпләренчә бераз шунда усалсырау дип әйтимме, соң инде көтелмәгән дип әйтимме, жанр таләпләре буенча. Менә кайбер галимнәр әйтәләр, Габдулла Тукай үзенең гаиләсе дә булмаган, йорты да булмаган бит инде, Келәчкин шифаханәсендә ялгызлыкта вафат булган, күрәсең фәкыйрьрәк булгандыр инде дигән фикерләр бар. Кайберләр әйтә, киресенчә, ул үзенең заманына күрә яхшы түләнә торган, яхшы гонорар ала торган шәхес булган диләр. Дөресе ничек? Моның инде дөресен дигәндә, шуннан да бик күп карашлар бар. Һәм менә бу сорау музейга килгән тамашачылардан иң күп ишетелә торган сорауларның берсе. Заманча сорау. Инде мин менә беренче экскурсиялардан бирле шул сорауны ишетәм. 10 ел дәвамында дип әйтергә кирәк. Габдулла Тукай ул ярлы булмаган. Ләкин шул ук вакытта аның әлбәттә үз ие, үз пишмагы булмаган. Менә ике яклы. Ул үзенең әсәрләрен бик күп бастырган. Менә мин бу турыда әле шагыйрь акчаң җитәме дигән мәкаләдә бастырып чыгарган идем Идел журналында. Рекламаларны күп язган бит ул. Рекламаларны күп язган, ләкин ул реклама текстларыннан ничектер үзендә оялу хисеме шундыйракны тойган. Ул әле истәлекләрдә сакланып калган. Менә кайсы бер әсәрләремне менә шул исәптә рекламаны да ник язганыма үкенәм дигәнрәк менә шундый сүзләре бар аның. Һәм үлгәннән соң аның күпме акчасы калган. Аның акчасына стипендия оештырылган иң беренче чиратта. Менә аларны да бит инде истә торырга кирәк. Ләкин шул ук вакытта инде без күрәбез истәлекләр. Тукай белән аралашкан шәхесләрнең истәлекләре. Чөнки Тукай ул үзенең эшләгән акчасына китаплар күбәйтеп сатып ала торган булган. Үзе эшләгәчтендер. Менә бүлмәсендә китаплар булган. Ул турыда без инде истәлекләрне күрә алабыз. Ләкин акчасы җитмәгән вакытлары да булган инде. Менә аны да искә алырга кирәк. Ничек кенә булса да, ике яклы акча күп керсә дә, ул тормыш авырлыгыннан инде җитмичә дә тора. Һәм ул бит инде кунакханәләрдә яши. Кунакханә доходный дома дип әйтәбез, табыш йортлары. Менә анда да түләү бәясе, һәр көнлек түләү ул инде барыбер кесәгә сугадыр, әз генә булса да. Һәм аннан соң Тукай ул горур, биек һәм бер кайчанда акча сорап ул байларга һәм башкаларга мөрәҗәгать итмәгән дигән менә шундый безнең бит инде галимнәребез язып калдырган сүзләр бар. Һәм менә бу сәламәтлеген какшагачтын да аны дәвалану вакытлары менә аңа да игътибар итәргә кирәк.
Ләкин менә бу сорауга тагын бәйләнеп китә Тукайның бийеклеге нәрсәдә дигән. Мин ике сорауны янәшә куям. Чөнки экскурсиядан соң да ни өчен Тукай шундый бийек дип сорау бирүчеләр күп. Чит илдән килгән кешеләр дә бу турыда сорау бирәләр инде алар. Менә узган ел пандемия вакытында, мәсәлән, Мәскәү һәм Мәскәү өлкәсенә бик күп яшьләр килделәр. Алар теге айрым төркем белән түгел, экскурсион төркемнәр түгел, ә үзләре кызыксынып, гаиләләре белән, дуслары белән килеп айрым инде. Һәм аларның да иң күп биргән сораулары шул иде. Тукай ни өчен бик? Чөнки Тукай беренчедән минемчә инде бу минем карашым тырыш. Ул күпме әсәр иҗат иткән кыска гына гомерендә. Һәм менә ул тырышлык әлбәттә инде беренче чиратта аның бийеклегенә басым ясый. Һәм икенчесе аның белемгә омтылуы. Ул менә мәдрәсәдә укыганнан соң да, тагын рус классларында укыганнан соң да һәр вакытта газета, журналлардан, рус газеталарыннан да яңа мәгълүматлар туплый торган була. Аларны тәрҗемә итә торган була. Алар турында яңа кызыклы фикерләр эзли торган була. Ул хәзерге шикелле интернетны ачтыңда карап алдыңга түгел бит. Аның өчен шулай ук күпме көч сарыф итәргә кирәк, актарырга кирәк, менә аның ансы да бар. Һәм аннан соң Тукай менә бүгенге көндә мин аны блогерлардан чагыштырыр идем. Ул шундый көн кадагында булган мәсьәләләргә мөрәҗәгать итеп, үзенең фикерен белдерә торган булган. Менә ул фикерен белдергәндә ул аны тиз-тиз яза, фикерен белдерә, камил, яхшы яза, һәм инде вакытлы матбугатта аның шигырьләре яисә мәкаләләре басылып та чыга. Менә блогер булса, бүгенге көндәге техник мөмкинлекләр булса, аның инде һичшиксез тагын да күбрәк язу, күбрәк халыкка җиткерү мөмкинлеге булыр иде. Һәм шул чорда уйлап карыйк, ул язган шигырьләр басылып чыккан газета, журналлар, гомумән татар телендә чыккан газета, журналлар, алар бит территориаль яктан бик ерак җирләргә кадәр таралганнар. Менә шул чордагы истәлекләр басылып калган. Тукайның, мәсәлән, Япониядә, Кытай җирләрендә шигырьләре укылды дигән менә шундый истәлекләр. Туган тел шигыренең таралышын гына карасак та, мәсәлән, Самарада Тукай белән бәйле истәлекләр кызлар каршы ала. Анда Саратов, Самара өлкәләрендә Тукайның туган тел шигырен җырлап, Петербургта туган тел шигырен җырлыйлар. Тукай үзе килгәчтен. Менә шундый кызыклы моментлар инде әлбәттә һичшиксез бер-берсе белән бәйләнеп тора. Монда мин әйтәсем килә, Тукай ул безнең ярлы булмаган. Тукай ул безнең бийек шәхесебез. Һәм ул әгәр инде шулай шундый иҗат, шундый китаплар калдыра алган икән, үзе исән вакытта ук ничә китап бастырып чыгарган бит. Аның алары да безнең өчен бик мөһим дип уйлыйм инде. Чыннан да менә Тукайның бу сорауына җавапны, Тукай турындагы бу сорауга җавапны үзенең иҗатыннан да табабыз. И балалар, эшләгез сез иң мөкатдәс нәрсә эш агачы һәр вакытта мул итеп китәргә җимеш дигән. Димәк, буларны белеп язган бит инде үз тәҗрибәсеннән чыгып. Сезгә Гүзәл ханым шушы кызыклы әңгәмә өчен бик зур рәхмәт. Минем уйлавымча тамашачыларыбыз бик яңа кызыклы ачышлар алганнардыр үзләре өчен. Эшегездә уңышлар телибез. Алга таба да шундый сөенечләр, гыйльми һәм иҗади сөенечләрегез күп булсын. Рәхмәт сезгә бик зур чакырганыгыз өчен. Тамашачыларны Абдулла Тукай әдәби музеенда көтеп калабыз. Амин, рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта Абдулла Тукайның Казандагы әдәби музее мөдире, филология фәннәре кандидаты Гүзәл Төхфәтова булды. Аның белән сау булышабыз, тапшырубыз тәмам, бергә булыйк, бердәм булыйк.